Менә кырт кисеп, кайбер вакытта теге Алина әйдә менә булайрак итекме дигәч, да, булай итеп тә була инде дисә, димәк, әле нормально. Әгәр дә менә ачуланып юк дип әйтә икән, димәк, ул хаклы. Һәркемнең үзенең профессиясе бар. Һәм мин монда теге әтәчләнеп, юк, минемчә булырга тиеш дип, мин андый вакытта профессионалларга да таянам. Ул без бергә эшлибез. Хәзер әйтәм вакытын. Менә мәсәлән, хәзер октябрь аеннан дип әйтегәндә мин яңа программа белән чыгып китәм. Һәм 1 ноябрьдә яңа костюмнар тегелергә тотына киләсе елга программага. Чөнки ни өчен икәнен аңлатам. Айына бер күлмәк әзерләнергә мөмкин. Чөнки ул бик авыр. Үзең әйтәсең менә теге купшы, аның тукымаларын без чит илләрдән кайтартабыз. Әле хәзер ансы да кыенлашты бит әле монда Лилия. Үлеш. Каяндыр табабыз, кайтартабыз, фурнитураларын кайтартабыз. Һәм ай сайын бер күлмәк тегелеп бара. Концертта менә мәсәлән быелгы концерт программасында минем 12 костюм, 12 күлмәк алышына, төркемнеке 5 тапкыр алышына. Төркемдә алар яңадан 13